Россияда зур этнографик диктант акциясы 4-нче ел рәттән үткәрелә. Әлеге чарада кайда яшәвенә, белем дәрәҗәсенә һәм социаль статусына карамастан рус телен белгән һәркем катнаша ала. Яшь буенча да шикләүләр юк. Этнографик диктант инде ул башка диктантлардан аерыла нәрсәсе белән, ул инде географик сораулар һәм тарихи сораулар белән аерылып тора. Бүгенге тестта безнең барлыгы 30 сорау. Бу диктант безнең районда 2 площадкада үтә, берсе Марибулярда, берсе монда Мизгел яшьләр үзәгендә. Диктант халыкның Россиядә яшәүче милләтләр этнография буенча белемен бәяләргә мөмкинлек бирә. Шул ук вакытта милләтләр һәм конфессиялар арасындагы мөнәсәбәтләрне көйләүдә ярдәм итә, диләр оештыручылар. Акциядә катнашучылар 45 минут эчендә 30 сорауга җавап бирде. Сорауларның 20-се гомуми характерда булып, 10-сы региональ темага иде. Әлеге сорауларга җавап биреп, һәркемгә 100 балл җыю мөмкинлеге бирелде. Урта мәктәпне тәмамлаганга 32 ел. Моннан алда татарча диктант язу акциясында катнашкан идем. Текст уртача катлаулыкта булды. Яза алдым. Хаталарым булмады дип исәплим. Һәр үзен хөрмәт иткән кеше җирлекнең тарихы, анда яшәүчеләрне, йолаларны белергә тиеш дип исәплим. Мондай диктантларны язу үзеңне сынап карау кирәк. Захотелось писать принять участие в всероссийском диктанте на русском языке, так как прошло уже много лет с окончания школы, и захотелось проверить свою грамотность. Мы приехали в поддержку русского языка в нашем районе, что в поддержку его грамотности, и хотим, чтобы русский язык сохранял свои традиции. Үземнең белемемне тикшереп карыйсым килде. Шуңа шушы акциядә катнашырга булдым. Диктант язуда катнаштым, инде татарча диктант яз дигәндә. Ансы ничектер, ансын инде күрербез. Бусыннан да күрәсем килә, катнашасым килде инде. Пенсионер булсак та, өйгә ятасы килмәй. Менә шундый җирләргә йөрергә яратам. Кайда чакырсалар, шунда барырга тырышам. Төрле чараларда катнашырга теләгем зур. Мөслим районында акция 2 мәйданда оештырылды. Мизгел яшьләр үзәгендә узган акциядә 20ләп райондашыбыз катнашты. Марибуляр мәктәбендә тагын 30 кеше диктант язды. Сорауларга җаваплар 10 ноябрь көнне www.miretno.ru сайтында дөнья күрәчәк. Шәхси нәтиҗәләр 2 декабрьдә игълан ителәчәк. Римма Авзалова, Вадим Миннабаев, Мөслим телевидениесе.